22 июнь Бөек Ватан сугышы башланган көн. Илебездә ул хәтер һәм кайгы көне буларак билгеләнгән. Бүген хәтер ничек саклана? Батырлык онытылмасын өчен нинди эш башкарыла? Эфирда таянуны тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шунда барыбызда белә 9 май ул җиңү бәйрәме көне. Искәндәр әфәнде, менә 22 июнь гомумән кешеләр өчен нинди көн ул? Бик истәлекле көн, әлбәттә. Менә ул көнне сугыш башланганны искә төшереп, без бәлки сугышка мөнәсәбәтебез турында уйланабыздыр. Сугыш нәрсә ул? Һәм әйтәләр бит, һәрбер буынның үз сугышы дип. Аяк шундый сүз бар. Һәм мин шунысына игътибар итәр идем. Һәрбер буынның үз сугышы булса, бәлки һәр кешенең тормыш дәвамында сугышка мөнәсәбәте үзгәрә. Бала чакта ул бер төрле шәрәк була. Сугыш нәрсә ул? Бәлки сугышта күбрәк күрәсең каһарманлык, җиңү, соңрак тора бара тәҗрибә туплану белән мөнәсәбәт үзгәрә. Һәм әлбәттә менә сугыш турында уйланганда мин шунысын искә төшерәм беренче чиратта. Бездә җиңү бәйрәмен 65-нче елны бәйрәм итә башлаганнар. Рәсми рәвештә. Һәм 65-нче елда мин мәктәпкә киттем. Ул вакытта безнең Казанда әле ветераннар 40-50 яшьлек егетләр иде, ир егетләр иде. Алар күп иде. Биш кына без алар белән мәктәптә очраша идек. Ул вакытта тагын бер искә калган нәрсә, инвалидлар бик күп иде. Безнең подъездда да инвалид, аяксыз, кулсыз кешеләр, бик күп иде андый кешеләр. Менә ничектер шундый нәрсәләр генә искә төшә әлегә. Хәзер онытылмый микән ул? Менә шуннан да безнең ветераннарыбыз инде елдан-ел аларның саны кими бара. Менә Бөек Ватан сугышы дигәндә һәр кешенең үзенең истәлекләре, ниндидер хатирәләр, менә Искәндәр әфәнде әйткәнчә, бала чактан килә, аннары үсә бәлки үзгәрәдер. Илдар әфәнде, менә сезнең ниндидер хатирәләр бар әлегә сугышка бәйле? Менә Бөек Ватан сугышы дигәч тә мин шуны уйлап куям, менә аның кәсафәте, зыяны, зарары, вәхшилеге ул әле һаман да бара. Ни өчен? Менә безнең буын 71 елгы без бабайлардан мәхрүм калдык. Менә сөйләргә дә авыр. Безнең әтиләр әле бөтенләй дә инде әтисез, караучысыз, тәрбиячесез үскәннәр. Алар сугыш турында гыйбрәләрне карый алмыйлар. Үзләре яшьтән иде. Менә безгә дә тиде ул. Менә без бабайларсыз үстек. Шушы бабаң белән кучаклашып, аның башыннан иркәләүләрен күрү, аның хатирәләрен тыңлау, синең нәселең турында аның сөйләгәннәрен ишетүдән без мәхрүм калдык. Менә сугышның шушындый начар ягы да бар. Һәм соннарга гына да игътибар итсәк, чәчләр үрә торган, күпме кеше үлгән, әле ул рәсми соннар буенча гына да бит ул. Менә Татарстаннан алсак та без 350 меңнән артык кеше әйләнеп кайтмаган ди. Дигән Вахит әфәнде, менә шуннан да бу сугышның нәтиҗәләре дип әйтик, шундый аяныч нәтиҗәләре, аны әле киләчәк буын аңлап бетерер микән? Әллә инде ул шулай ук шул бабалары исән вакытта булган гына хатирәләрдә калырмы? Минемчә, әле ул сугыш китергән афәтне бүгенге көнгә хәтле тулысынча аңлап бетермәделәр. Чөнки тарихны ачыктан-ачык безнең күпме зур югалтулар булган, нинди кайгылар кичергән, нинди югалтулар кичергән, һаман да турысынча әйтмиләр. Менә гарипләр турында телгә алдылар, мин әйтми дә булдыра алмыйм, аны яшерүдән ни мәгънә. Мәсәлән, шулык Ватан сугышыннан 3 миллион ир бер кулсыз, 1 миллион ир 2 кулсыз килеш кайткан. Һәм нәкъ шушы саннар 3 миллион ир кайткан, бер аяксыз, 1 миллион ир кайткан 2 аяксыз килеш. Һәм әле аның өстенә, аннан да теге куркынычрагы дип әйтим инде, кайгылырагы 100 мең ирнең кулы да, аягы да калмаган. Аларны самавырлар дип йөргәннәр. Менә шушы саннарны да без белсәк, Ватан сугышында вакытында үлгән 27 миллион халык өстенә без буларны да истә тотсак, без икенче төрле уйлар идек, халыктан яшермәсәк. Димәк, шуңа күрә менә бу 65-нче елдан гына җиңү бәйрәме кертелүдә, бәлки шушы сәбәптәндер, халыктан белмәсен, белгән буын китеп барсын дип, яралы кайтканнар бит озак яшәмәгән. Бәлки шушыдыр да. Әлүтия ханым, сезнең ниндирәк менә хатирәләр искә төшә? Мин беренче тапкыр сугыш турында әбиемнән ишеттем. Әбием
Минем Шәмәрдән, Явылаштау урманнарын кисүдә катнашкан, ул һәрвакыт шуларның турында сөйли иде. Һәм күршедә апалар бар иде, аларны Иркутскига сугыш башлангач ук эшкә җибәргәннәр, алар шуннан качып кайтканнар, менә алар сөйлиләр үзләренең истәлекләрен. Һәм минем бабаем, бер бабаем, әтием ягыннан бер бабаем Смоленский кырларында һәлак булган, ул хәбәрсез югалган. Аның турында әбием инде билгеле аны ничек узатып калуы турында гына сөйли торган иде. Әтием ул вакытта минем 1 яшьтә 7 айлык булып калган, әбием көмәнле булып калган. Бабай киткәч кенә аның 2 игезәк кызы туган, 1 октябрьдә туган. Әнием ягыннан бабаем Курский дуасында сугышкан. Ул Курский дуасында сугышып, телсез Шукрак килеш 8 ай Ташкент госпиталендә яткан һәм 1944 елда гына әйләнеп кайткан. Ләкин ул безгә бер вакытта да сугыш турында сөйләми иде. Мин аннан сораштыра идем: "Бабай, сөйләле, нәрсәләр күрдегез соң? Нәрсәләр бар янда?" дип. "Эй, кызым, ул сугыш әйбәт нәрсә түгел инде" дип, ул бер вакытта миңа аны сөйләгәне булмады. Менә шунысы кызык, дөрестән дә сөйләргә кирәк микән, Искәндәр әфәнде, ничек уйлыйсыз? Һәм безнең әдәбиятта булсын, ул тарих дәреслекләрендә, ул менә ни рәвешле чагылган, ул кемдер әйтә, ул объектив түгел дип, ул мәгълүматны кемдер әйтә, нәрсәндер сөйләп бетермиләр дип. Менә монда чынлыкта кая урталыкны ничек табырга икән? Монда Алмаз дөресен әйткәндә объектив тарих бер кайчан да булмый бит инде, алаймы? Анасы шунсына уйларга кирәк. Сугыш шул хәтле күп кырлы нәрсә бит инде, шул хәтле гаҗәеп зур тирән фаҗига. Аны һәр кеше үзенчә күрә. Солдат бер төрлечә күрә, маршал икенче төрлечә күрә. Тылда эшләгән хатын-кыз үзенчә күрә. Шуңа күрә сугышның 1000 төрле ягы бар аның, 1000 төрле төсе бар аның. Шуңа күрә әлбәттә сугыш турында сөйләргә кирәк. Әлбәттә тарихны белергә кирәк, сугыш тарихында белергә кирәк. Шулай да мин аны менә әйткән сүзләргә кушылып шуны әйтәсем килә. Чыннан да сугышта катнашкан ветераннар сугыш турында сөйләргә яратмыйлар иде. Чынлап. Ул кирәк булганмы сезнеңчә менә? Кирәкме сөйләргә? Шулай ук менә әле китаплар турында аерым сөйләшербез. Бу бит инде барыбер сакланып калырга тиеш материалларда. Катлаулы сорау, беләсеңме? Монда минемчә шулай. Бүтән нәрсәне барыбер сөйләргә ярамый. Бүтән нәрсәне сөйләп бетерсәң, ниндидер теге реакция, тискәре реакция туырга мөмкин. Шамалап сөйләргә кирәк. Моны дөресен әйткәндә күп нәрсәне тарихчы, профессионал тарихчылар белергә тиеш. Бүтән нәрсәне бәлки җиткерергә дә кирәк тә түгелдер. Бәлки шулайдыр да, ләкин хәтта тарихи фактларны да буралар бит. Ләкин безнең төп бурыч, төп вазифа сугыш турында әйткәндә, без аны фаҗига итеп күрсәтергә тиеш. Һәм фаҗига икәнлеген һаман кабатлап торырга тиеш. Чөнки хәзерге көндә менә бигрәк тә ветераннар китү белән әкренләп тарих бу күрәсең объектив күренештер инде, һәм сугыш тарихы да мифка әйләнеп бара. Без аны ничектер фаҗига итеп күз алдына китермибез хәзерге көндә. Без аны ниндидер тантана итеп күз алдына китерергә күнегә башладык. Һәм әле күпләр аны үз файдасына да, Вахит әфәнде, килешәсезме икән? Үз файдасына ниндидер тарихи фактларны бозып, инде икенче якларга бурып, һәркем үзе ничек тели, шулай да боргалау күренеше сизелми икән, бигрәк тә соңгы елларда. Соңгы елларда әлбәттә сизелә. Европа хәзер үзенчә сөйли, Германияның этлекләрен дип әйтик инде, фашистик Германияның кабахәтлекләрен кышкырып әйтмәскә яшереп калдырырга тырышалар. Украина, мәсәлән, инде бөтенләй тарихны үзгәртеп бетерде. Алар үзләренчә җырлый. Ләкин без бит үзебезнең бабалар кичергән әйберне онытырга тиеш түгел. Менә мәсәлән, мин үзем сугыш дигәндә иң беренче шәрәттә әлбәттә әткәне күз алдына китерәм. Минем өчен әткә газиз һәм ул шулай булып мин исән чагында шулай булып искә күз алдына килеп басачак. Чөнки ул фин сугышыннан башлап сугышны кичергән кеше. 5 бер туган булганнар, 5-се дә сугышка китеп барган, 3-се ятып калган, вафат булган. Берсе аксап аягы гарипләнеп исән кайткан һәм яраланса да әткәй Аллаһка шөкер исән сау, теге куллы аяклы сау сәламәт булып кайткан. Шуңа һәм бит кызык әйберләр барыбер бар. Мин менә мәсәлән барыбер оныта алмыйм. 2нче курста укыган вакытта ук мине гомер буе агроном булып эшләгән үзебезнең авылның Гарифулла абый өенә чакыртып алды. Ул рак белән ширлеп ята икән. Мин белмим бит инде суен җегет. Ниндидер өмете булган, нәрсәдер миндә күргән нәрсәдер. Һәм миңа ул 3 сәгать буе Сталинград сугышы турында сөйләде. Ничек иттереп 10 солдатның 2-сенә шын винтовка бергәннәр, 8-сенә агач макет бергәннәр, һәм булар ничек сугышка барган. Һәм бу
хакыйкатьне нигә без яшәргә тиеш? Чөнки Сталинград дигәндә без бүтән әйберләрне дә күз алдына китерергә тиеш. Сталинград сугышында 1,5 миллион кеше һәлак булган. Әгәр дә Сталинградта сугышка кадәр 780 мең кеше яшәсә, менә сугыштан соң 43 елның февралендә да 28 мең генә кеше яшәп калган. Анда 200 меңнән артык гражданский кешеләр, хатын-кызлар, балалар, әбиләр, бабайлар һәлак булган. Без бит менә шушы очракларны да белергә тиеш. Шушыны белмәсәк, без тарихка һәм шулык сугышка да дөрес бәя бирә алмыйбыз, дөрес аяк иттереп карый алмыйбыз. Бу безгә дә кирәк. Балаларга да шуны аңлатырга кирәк. Шулай булсын иде, ләкин менә сезнең очракта ярый сөйләгәннәр, ләкин менә әйтәләр бит, сөйләмиләр иде, куркалар иде сөйләргә дип. Һәм менә шундый шәхси вакыйгаларны дип әйтик, аерым гаиләләргә кагылган, авылларга айлар. Әфәндем, менә сездә китабыгыз мисалында менә бәлки аңлатып китерсез. Аларда нинди урын алган һәм шулай кызыксыналармы аның белән? Менә кем өчен чыгарыла бу китаплар? Менә әле бу теге табадан төшкән дип сөйлиләр, китап бит инде табада пешмим. Станоктан чыккан дип әйтимме? Яңа гына менә дөнья күргән китап, мәңге яшә әмирем дип атала. Бу Чирмешән районының Әмир авылы тарихы, киң кырлы тарихы инде. Менә анда мин бик ватан сугышына да киң тукталырга исәпләдем, чөнки нәкъ менә сез әйткән әйберләр алар булырга тиеш. Элек китап язган вакытта сорыйсың, ветераннар бармы? Бар, исемлек бирдек. Исемлек бит инде ул бик коры әйбер. Анда хәтта кайберсенең үзенең исемен, атасының исемен дә белмисең. Ул алай гына булырга тиеш түгел. Ул бит тере кешеләр, алар шунда яшәгән, балалар үстергән, ниндидер һөнәр кылган, игелек эшләгән, тере җаннар бит инде. Алар киткән, шушы ватанны саклап һәлак булганнар, шәһид киткәннәр. Шуңа күрә ул кешеләр турында максималь рәвештә информация җыю кирәк дип саныйм мин. Үзебезнең авылыбызны да шулай эшләгәник, һәм менә бу әмирне дә шулай эшләргә тырыштык. Һәм менә монда аларның кайтканнарын да, үлгәннәренең дә сугышчан юлы да инде, медальләре, дәүләт бүләкләре, һәм иң мөһиме, менә сез әйткәнчә, җанлы кеше буларак, аларның дәвамчыларының, балаларының хатирәләрен бирергә тырыштык. Менә шунысы менә бу детальләр, кызыклы фактлар, алар бит шулай ук менә бигрәк тә укучыга кызыклыдыр һәм шулар нигезендә дә менә тулы ниндидер бер инде булган вакыйгаларны күз алдына китереп буладыр. Ә менә бүгенге буын гомумән әлеге вакыйгаларны беләме һәм киләчәк буын беләчәкме бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру 22 июнь хәтер һәм кайгы көне турында сөйләшәбез бүген. Илдар әфәнде китап турында сөйләп башлаган идегез. Монда нәрсәләргә басым ясарга тырыштыгыз? Күреп торабыз, калын китап. Монда ниндидер шәхси тарихлармы, аннары инде фактлар, кеше сөйләү буенча гына язылган материалмы? Сөйләү дә төрле була бит әле аны. Алар гына түгел, монда мин башлыча инде архив материаллары интернетта бит инде берничә сайт бар. ОБД, Мемориал, Память народа, Подвиг народа, Солдат.ру сайтлары һәм военкоматлардан алынган мәгълүматлар. Мин инде гел әйтә киләм, военкоматлар белән эш пешми минем. Ни өчен алайдыр ул? Алар бит инде менә бер уйласаң, теге халык та үпкәли. Әткәйне алып киттегез, кая куйдыгыз дип әйтеп ди, безнең авылда Халиков Махмуд дигән абый бардым ди. Сугышта һәлак булган әтисен изләткән. Аңа инде шулай теге шушындай басым белән килгәч, кимәтмешә напор белән табып биргәннәр. Ул инде бик канәгать калган һәм без дә шулай дип уйлыйбыз. Солдатны алып киткәннәр, аның турында мәгълүмат бит инде балаларына җиткерелергә тиеш. Шул куры фактлар гына булган инде. Без вести пропал. Ләкин алай гына булмый бит, кеше язмыш, ул бит энә түгел. Аны табырга бик читен. Тагын бер әйбер бар. Анысы интернеттагы менә шул сайтларда адресны блюрит итеп куялар, буяп куялар, күренми ул. Ә бит бер үк исемдәге Маслахов Резердин Маслахулла дигән кеше Советлар Союзы киңлегендә 4-5 булырга мөмкин. Бер үк туган елларда туры килә торган. Менә аларның кайсысы безнеке? Әмирнеке түгелме ул? Менә шуны ачыклау читен. Ул законны бетерсәләр әйбәт булыр. Лүтсә ханым, сез дә менә китап чыгаргансыз. Менә ниндирәк кызыклы шулай фактларга, мизгелләргә игътибар иттегез? Мин Соба районы улы Кибәш авыл хәтер китабын чыгардым. Монда мин үзебезнең авылның 149 сугышта һәлак булган һәм сугыштан кайткан бабайлары турында һәр берсен исемләп язып чыктым инде. Монда шулай ук Илдар әйткәндәй Память народадан да, Солдат.рудан да һәм ОБД мемориаллардан да файдаландым. Шулай ук 100дән артык монда минем тыл ветераннары, әбиләр, балалар, сугыш чоры балалары турында да мәгълүматлар бар инде. Менә мин шуны әйтәсем килә, мин үзебезнең авылдан 10 кешене хәбәрсез югалган дип табылган 10 кешене таптым. Безнең татар халкының бит аның бик зур бер ягы бар. Бездә хан икән Мөхәммәд хан булган, Шафиков икән Шафигуллин булган, Файзуллин икән Файзуллан да, Газизов икән Газизуллин. Менә шуңа күрә дә кайбер кешеләр
Менә хәтта бер хәреф аркасында Җамалиев аркасында да хәбәрсез югалган булып йөриләр. Аннан соң тагын безнең менә үзебезнең татар тарихчылары өйрәнергә тиешле бер тема бар дип уйлыйм мин. Менә 1940 елда Финляндиягә киткәннәр, колхоз төзергә дип киткәннәр. Бу Яшелүзәннән районыннан да булган, Мамадыш районыннан, Балык бистәсе, Саба районнарыннан, безнең Саба районыннан да 378 кеше шушында киткән. Һәм мин шушы Выборг архивыннан шушы Саба районыннан киткән кешеләрне исемлеген соратып алдым. Бүгенге көнгә хәтле әле менә безнең шул темада өйрәнелеп бетмәгән. Менә мин шушы китабымда шуннан ничек кайтканнар, алар кайберләре аларның Ленинград камалышына эләгеп бик күп кенә балаларын югалткан, кайберләре юлда югалткан. Менә хәтта Мамадыш районының Катмыш авылында туып үскән безнең артистыбыз Хәлил абый Мәхмүтов та шулай юлда югалып бит инде, балалар йортыннан әнисе аны 1-2 ел узгач кына эзләп табып алган. Менә бу вакыйгаларны өйрәнгәндә иң гаҗәпләндергән нәрсә булды сезне? Менә көтелмәгәнрәк ниндидер булмадымы вакыйгалар монда? Минем өчен иң кызыклы һәм гаҗәеп вакыйгалар менә шул булды. Менә әйткәнемчә, менә 18 яшендә тулмаган егетләрне алып киткәннәр бит соңга таба сугышка. Менә шунда гомере буе көткәннәр, Ямалиев һәм Кыям дигән абыйны көткәннәр инде. Мин аны карыйм, ул безнең авылдан хәбәрсез югалган булып йөри. Мин аны берничә тапкыр карап киттем. Ямалиев, Кыям, Таджикский АССР, Савенский район, Тубрякский СС дип язылган инде. Бу сельсовет дигән аңлата бит. Мин берәр еллап шулай изләгәнмен дә, караганмындыр. Шуңганда аннары нигәдер менә әнинең бер кызык кына сүзе исемә төшеп китте. Әни әйтә торган ие, Нәсим апагыз, күрше Нәсим апа әйтә ди торган ие, әгәр дә егетләр булмаганда күрше Җамали бабай да ярый дип көлдереп сөйли ди торган ие. Шуңа күрә Замалиев дип эзләп карыйм әле дип уйладым. Һәм ул Белоруссиядә хәлак булганын мин ачыкладым. Аның туганнарына да шул хакта хәбәр иттем. Аннары безнең Германиядә әсирлектә хәлак булган бик күп кешеләребез бар. Менә шу әле без аларны да Менә хәтеренчә саклана икән. Искәндәр әфәнд, мәсәлән, бит Германиядә бик күп булган кеше буларак, менә башка илләрдә дип әйтик, аеруча менә Германиядә гомумән хәтергә мөнәсәбәт нинди анда? Мин инде башка илләр турында артык күп сөйләмәм, ләкин Алманиядә, Германиядә минем бераз тәҗрибәм бар. Менә монда вакыт әйтеп узды, әлбәттә, алманнар артык сугыш турында сөйләргә яратмыйлар дип. Мин бу сүз белән артык килешмәс идем, чөнки мин Германиядәге сугышка булган хәзерге көндәге мөнәсәбәтне бик югары бәялим. Чөнки аларның җәмгыятендә шундый аяк караш хөкем сүрә хәзерге көндә. Әлбәттә, әллә кемнәр бар, консерваторлар да бар, радикаллар да бар, ләкин нигездә аларның җәмгыятендә сугышка шундый нормаль караш. Бу хәзер генә шулай, әлелектә булганмы? Юк, әлелектә булмаган, хәзерге соңгы берничә дистә ел дәвамында шулай формалашкан ул. Мине шунысы сокландыра, алманнарның күпчелеге тәүбә иткәннәр. Алар сугышның нәрсә икәнен, нинди афат икәнен аңлыйлар һәм яшьләргә җиткерергә тырышалар һәм җиткерәләр. Менә бу минемчә бик әһәмиятле нәрсә. Һәм менә мин ничә тапкыр шуны ишатканым бар, менә бигрәк тә урта буын вәкилләрендә, өлкән буын вәкилләрендә сугышка мөнәсәбәт менә шундый формалашып беткән аларда. Әлбәттә, мин анда әйткәнемчә теге аерым радикаллар бар. Алар бар инде бөтен җирдә бар. Ләкин менә глобаль яктан алсак, җәмгыятьтә сугышка караш минемчә бик дөрес. Бездә моны җиткереп буламы? Ләрфан, гомумән бездә дөрес җиткерәләр микән шул яшь буынга нәкъ менә әлеге сугыш белән бәйле моментларны? Ансына җавап бирергә тырышырмын. Менә мин Искәндәр Аязовичның фикеренә дәлил буларак бер конкрет үз тормышымнан мисал китерә алам. Дрезден шәһәренең университет студентлары үз акчаларын җыеп, үзләренең архивларында булган тоткыннарның исемлеген бастырып чыгарганнар интернетка. 14 елда иде микән. Һәм менә шушында аны Татарстанга җибәргәннәр инде. Шуннан тотып алып Михаил Валерьянович безгә күрсәткән ул исемлекне, һәм шунда мин үземнең әтинең җизнәсен таптым. Әхмәт Чинхамаша. Без аны шул үлгән хәбәрсез югалган дип йөридек. Ул 44 елны Польшада Пржикапана шәһәрендә бер шталакта үлгән инде, тоткынлыкта мескен. Менә шушындый фактлар бар. Бу да бит инде менә шул халыкның, шул алман балаларының тәүбәсенә бер мисал дип әйтәсем килә, һәм шулай ышанасы килә.
Ә инде менә сезнең сорауга килгәндә, бездә җиткереләме дигән, менә үзенә күрә эшлибез бит инде, тырышабыз, нәрсәдер булсын дип. Һәм 9 майларда менә мин күз яшьләрсез генә күзәтә алмыйм дөньяны, башка кешеләрне белмим. Менә буларның шушы 200 кешенең һәр авылдан тарихын, язмышын өйрәнеп чыкканнан соң, ул инде минем каләбемдә утыра. Мин аны тыныч кына сугыш темасын гомумән хәзер. Сез аңлашыла, без әле яшь буын турында сөйләшик әле монда. Яшь буын турында, яшь буынга җиткереләдер дип беләм. Менә бәлки азрактыр. Менә без бит кинолар карап үстек. Сугыш турында кино дип ахыйта идек. Ул бит менә шул патриотик тәрбиянең бер җире. Менә авылларда, митингларда элек безнең ниләребез бар, коммунистларны сүгәбез инде әлбәттә. Ләкин менә алар шуны конкрет мисал итеп сөйлиләр. Безнең Хаҗар апаның сөйләгәнен хәтерлим. Мустафинга табзыйны немецлар машина астына салганнар терек килеш дип. Ул бит нинди факт, нинди кешенең хисенә тәэсир итә торган әйбер һәм дөрес әйбер. Һәм ничек җиткерүгә дә карый бит әле. Искәндәр әфәнде әйткән иде бит, бәйрәм итеп кабул итмәсеннәр өчен аны фаҗига итеп тә күрсәтергә кирәк әле. Вакыт әфәнде, менә шуннан да бүгенге буынга әле ветераннарыбыз инде исән сау булганда әле күпмедер дәрәҗәдә буын мәсьәләсендә төгәл итеп конкрет итеп әйтелем. Менә неде Шаллыда КАМАЗ берләшмәсе каршындагы яшьләр үзләре менә изләнү отряды оештырып, ел сайын нигә Новгород җиренә, Волхов җиренә, Ленинград җирләренә каберләр актарга, мәйетләрнең калдыкларын табырга баралар. Аның җитәкчесе үземнең авылдаш, минем классташым малае Данияр Мигранов, минем алдыма 400-дан артык фото китереп салды. Аны яңгыш психикасы нормаль булмаган кешенең күзенә күрсәтергә дә ярамый. Ул шул катты куркыныч фотолар. Шулаймы? Нинди табылган мәйетләр нинди хәлдә, сөякләр нинди хәлдә. Ул карарга да куркыныч әйбер. Искә төшерик, бу хәтер көне безгә тагын кирәк. Нина Суворовның әйткән сүзе бар бит. Соңгы останок мәйтнең калдыгы күмелмичә торып, сугыш әле тәмамланмаган. Мин яңарак кына әйттем, менә шушы Волхов фронтында, Ленинград, Новгород яннарында 800 меңгә якын мәйт калдыгы ята. Алар әле җирләнеп бетмәгән. Шуңа күрә безнең өчен сугыш тәмамланмаган, без моны кабатларга тиешбез. Һәм икенче якта бар. Менә без Мәдәни җомга газетасында 16 елда бастырып чыгардык, 200-гә якын Советлар Союзы герое исеменә берилеп тә шушы исемне ала алмый калган татарлар турында. Менә узган ел гына март айында бәхетле бер мизгел кичердек. Башкорт дивизиясының командиры генерал Миннегали Шаймаратовка Путин указы негезендә герой исеме кайтарылды. Ә бит мондыйлар бездә шиксез. Күп Шиксез. Шуңа күрә әле безнең ул геройлык кылып та шушы исемгә лаек булмаган җәлилчеләр дә бар. Шул ук инде халык тамашачылар колагына инде теге ияләшкән Нух Идрисов кебек безнең пулемет каплап, дзот каплап үлгән кешеләр дә бар. Алар шиксез. Шуңа күрә алар да лаеклы дәрәҗәсен алырга тиеш. Лаеклы исемнәрне алырга тиеш. Димәк, әле эшлисе эшләр күп. Әле эшлисе эшләр. Һәм Лүсә ханым, менә киләчәктә бу хәтер көн мөнәсәбәт нинди булыр икән? Ким мәсме игътибар, гомумән белерләрме? Вакыт узу белән әйткәнебезчә онытылмасмы бу? Мин онытылыр дип уйламыйм, ләкин бер генә бар. Инде бит безнең ветераннар китеп бетеп бара. Безнең күрше авылда, Төбәк дигән авылда 101 яшьлек Сталинград сугышында булган бабай яши. Менә күбрәк безгә шушы кешеләр янында булып, аларның истәлекләрен язып алырга кирәк, аларны, балаларны алар янына йөртергә кирәк дип аңлыйм. Һәм инде икенчесе, үзебез әтиәниләр дә күбрәк балаларга шушы хакта сөйләсәк иде, оныттырмасак иде аларны. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Искәндәр әфәнде, менә Бөек Ватан сугышы тарихының әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Таян ноктасы булырга тиеш шундый. Гомумән тарихны бәйләгәндә дә, сугышны бәйләгәндә дә без җаваплы булырга тиеш. Һәм бигрәк тә яшь буыннар алдындагы үзебезнең җаваплылыгыбызны аңлап эш итәргә тиешбез. Һәм хакыйкатькә тугры булырга тиешбез. Дөрестән дә шулай. Тарихыбызда безнең кайгылы көннәр дә күп булган. Иң мөһиме, киләчәгебез тыныч һәм якты булсын иде дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.